книгадән алынган тарих. Алланың Абрам белән килешүе. Алла кешеләрнең сөйләшү телләрен бутаганнан соң, аларны бөтен җир йөзенә тараткан. Ул вакытта Абрам исемле пәгамбәр яшәгән. Абрамның Сара исемле бик матур катыны булган. Сара балага уза алмаганга, алар баласыз яшәгәннәр. Бер вакыт Алла Абрамга әйткән: "Торган җиреңне, туганнарыңны, җыртыңны калдырып, мин күрсәткән җиргә күчеп кит. Мин синең исемеңне күтәреп, синнән биек калык барлыкка китерермен. Сине бәкилләгән кешене мин дә бәкилләрмен, ә сине каргаган кешене мин дә каргармын. Син җир йөзендәге барлык калыкларга бәкиллек китерерсең." Абрам Алла сүзен тыңлап, катыны Сараны, үзе белән бер туганының малае Лутны, бөтен кешеләрен, мал-туарларын алып күчеп киткәннәр. Ул чакта Абрамга 75 яшь булган. Алар Алла күрсәткән Ханнан җиренә килеп урнашканнар. Ул бүгенге Израиль җире. Шул вакытта Алла Абрамга әйткән: "Бу җирләрне синең нәселеңә бирермен." Шул җирдә Абрам Аллага корбан урыны ясап иман укыган. Вакыт үткәннән соң Абрам белән Лутның мал-туарлары, байлыклары шул катлы күп булган. Алар бер җирдә сыйшып бергә яши алмаганнар. Шуңарга күрә Абрам Лутка әйткән: "Без синең белән жақын туганнар. Безнең арада да, көтүчеләребез арасында да ызгышлар килеп чыкмасын өчен, миннән аерылып үзең теләгән җакка кит." Лут бик уңдырышлы булган Содом шәһәре җанындагы җирне сайлаган. Ул үз кешеләрен, мал-туарларын алып шунда күчкән. Ә ул сайлаган җирдә Содом шәһәренең калкы искиткеч җавыз. Алар Алла каршында бик җазыклы яшәгәннәр. Лут дәдәсеннән аерылып, Содом шәһәре җанына урнашкан. Ә Абрам Алла әйткән Ханнан җирендә яшәп калган. Алла Абрамга булай дигән: "Тирә җакка кара. Син күргән бу җирне мин сиңа, синең нәселеңә мәңгелеккә бирәм. Аларны кым кебек күбәйтермен. Кым бертеген саный алмаган кебек, синең тукымыңны да бер кем дә санап бетерә алмас." Аптырап, Абрам Аллага әйткән: "И хуҗам, Ходаем, син миңа нәрсә бирерсең икән? Минем һаман балам юк. Шунарга күрә булган бөтен байлыгым минем баш җалчыма кала бит." Алла аңарга әйткән: "Юк, синең байлыгың җалчыңа түгел, синнән туачак үз балаңа булыр. Күк йөзенә башыңа күтәреп кара. Йолдызларны санап чык. Синең нәселең дә күктәге йолдызлар кебек күп булыр." Абрам Аллага чынлап та ышанган. Ходай аның ышануын күреп, аны жараклы дөрес кеше дип санаган. Аннары Алла Абрам белән килешү төзеп, аның киләчәк нәселе турында булай дигән: "Шуны белегез, синең нәселең 400 ел буе чит җирдә килмешәк булып кылыкта, җәберләнеп яшәрләр. Аларны кыл иткән халыкны мин җәзага тартырмын. Вакыт үткәч синең нәселең зур байлыкларын алып, мин аларга биргән җиргә кайтырлар. Ә син тыныч күңел белән олы яшькә җитеп бу дөньядан китәрсең." Шулай итеп, Худайның биек килешүе буенча Абрам Алла сайлаган еврей халкының пләмә башлыгы булган.